Selam dostlar. Yazның ikinci ayı indi dünya boйлап атлый, көннәр жылына, кышлар жылы яклардан кайта, ә безнең күңелләр киресенчә каядыр талпына. Җәйге ялларга, һич югы май бәйрәмнәренә әзерләнә башлады. Хит-парадта катнашучы җырчыларыбыз киләсе айлар турында уйлана микәнсең? Бүген бу сорау белән мин аларга мөрәҗәгать итәргә булдым. Җаваплары киләсе минутларда. Алимә Сафина гаиләсендә күркәм традиция. Елда май бәйрәменә туганнары, дуслары, гаиләләре белән шашлык сезоны ачалар. Бик үк алга китеп җәй айларын әле планлаштырган юк. Җае чыкса, Ходай кушса, бәлкем диңгез ярларына барып кайтырбыз дип. Озын сүзнең кыскасы 50-гә 50. Яз, җәй минем өчен төрле вакыйгаларга бай айлар дип сүзен башлады Рамил Әймәтдинов.
Тиздән бала чагымнан ук хыялланган бер илгә барып ял итәргә исәп бар. Параллель рәвештә репертуар өстендә эшлим. Сентябрь аенда Ульян каласында булачак концертыма әзерлек эше башладым. Ул бик масштаблы һәм бик җитди булыр дип уйлыйм. Чөнки анда Филүс Кахиров белән Алсу Әбелханова да катнашачак дип ярты еллык планнары белән уртаклашты 14нче баскычта булучы яшь җырчыбыз. Şarık büyü, kullar bilen büyüyüz. Mene şolay! Sırlarımны сиңа шишәм ятка таралмаганга, йөрәгемне сиңа бирәм синсез тыралмаганга. Сырларымны сиңа шишәм ятка таралмаганга, йөрәгемне сиңа бирәм синсез тыралмаганга. Туя алмый күзләрем килсен эри, күзләп бер ышылы, тапсам җирдән сиңа бирәм тигезләп. Күреп туя алмый күзләрем килсен эри, күзләп бер ышылы, тапсам җирдән сиңа бирәм тигезләп. Hay dostlar, biz sizni eshitamiz. Ardingizmi? Demak, alqishlarimiz, kuchli alqishlar dostlar. Haq, nechik ming boshlandi deb aytib, Sharif buyuribmiz. Qo'llarimiz. Kuchli alqishlar. Ham birga buyuribmiz. To'ya olmay ko'zlarim kelsin eri, күзләп бер ышылы, тапсам җирдән сиңа бирәм тигезләп. Күреп туя алмый күзләрем килсен ери, күзләп бер ышылы, тапсам җирдән сиңа бирәм тигезләп. Күреп туя алмый күзләрем килсен ери, күзләп бер ышылы, тапсам җирдән сиңа бирәм тигезләп. Күреп туя алмый күзләрем килсен ери, күзләп бер ышылы, тапсам җирдән сиңа бирәм тигезләп. Бу елгы җәй айларына эш белән ялны, дөресрәге эш белән диңгезне берләштерергә ниятләштерүче җырчы кызыбыз хит-парадны дәвам итә. Җәйгә балалар лагерында вожатый булып эшләр өчен ул инде гаризасын да биргән. Бер үзенә 15 бала йөкләнүе дә куркытмый ди. Чөнки һөнәре буенча педагог. Хәзер җавап кына көтәсе калды ди Алина Әхмәтшина. Yılgan günümüzde, yılmayu yüzümüzde, ettiğeni oturasız yem birip durumuzda. Rahmet ettiğeni diviz tuğan canlı itim bizni üstürgenlerimizge. Ey şol şolay şol üstürgenlerimizge. Ey şol şolay şol üstürgenlerimizge. Damlarımız koyğıda sınalğanbız, her birimiz tuğan için ullerlik tuğanlarımız. Appa singil inni abi birisinden birisi şefşani, koyya koysana da yarray. Ey şol şolay şol, koyya koysana da yarray. Ey şol şolay şol, koyya koysana da yarray. Ey şol şolay şol, koyya koysana da yarray.
Ашып кеткен бізде туғанлашып өткенбіз Жесіне жеңге келін күйеу бірге ғұмыр өте туғанлашып өткенбіз Әйе шыл шулай шыл туғанлашып өткенбіз Әйе шыл шулай шыл туғанлашып өткенбіз Кімдір жейге айларны ял етер үшін күтсе, кімгәдір эшләргә туры килә. Айгөл Рахимова соңгы 2 елда жей айларында бер каяда бармаган. Шуңа да бу елгы жей концепциясын үзгәртмәкче була. Беренчедән май ялларына мини-отпуск ясап, я җылы якка, я Европага барам ди. Ә жей көне менә ансын беренче елдан кайткач, уйлармын дип резюме ясады Айгөл үзенең киләсе планнарына. Махаббатта сөюсіз назлар Қол сөюлерің ихласы болса Рамазановлар гаиләсендә киләсе айларга планнар инде күптән билгеле. 1 майга Зинира туган ягы Башкортстанга, 9 май бәйрәменә Ризатларга Сабага кайтмакчы. Җәй авылда шулай ук эш җитәрлек. 2 як әти-әниләргә дә ярдәм итәргә кирәк. Моннан тыш җәй аенда табигать матур чакта берничә клип та төшерәбез ди Рамазановлар гаиләсе башлыгы Ризат. Иҗади гаиләгә уңышлар теләп, 11 урында булган дуэтларын күзәтик. Үпкәлисе дә килгәли, бер-береңә кай вакыт Үпкә, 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 үпкәләмә Үпкә, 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 үпкәләмә Үпкәләмә, үпкәләмә Үпкәләмә Үпкә, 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 үпкәләмә Үпкә, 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 үпкәләмә Үпкәләмә, үпкәләмә Үпкәләмә
Гүзәл Уразова үзенең яллары турында түгел, тамашачысының яллары турында борчыла. Шул уңайдан үзенең концертларында чит илгә юллама уйната. Ул уенның шартларын Гүзәлнең җанатарларына аңлатасы юк. Ә менә җиңгән чиракта финалист жылы кояшлы Дубайга юл тотачагы хакында тагын бер искә төшерсәк зыян булмас. Бу конкурста катнашучыларга уңышлар теләп, Гүзәлнең җырына күчик. Мәхәббәт улмазлы яңгыр кебек, сагыш борчуларың юдыра. Кирәк икән шашын хисләре белән, башкайларың тамам җуйдыра. Мәхәббәт ул шундый серле үзе, бер тынада командавылай. Йөрәкләрең генә түзеп торсын, яралы да үзе давалай. Мәхәббәт ул шундый серле үзе, бер тынада командавылай. Йөрәкләрең генә түзеп торсын, яралы да үзе давалай. Мәхәббәтне аңлап булмый һич тә, көтмәсәң дә килеп җитә ул. Чуалта синең уйларыңны, сиздермичә синнән китә ул. Мәхәббәт ул шундый серле үзе, бер тынада командавылай. Йөрәкләрең генә түзеп торсын, яралы да үзе давалай. Мәхәббәт ул шундый серле үзе, бер тынада командавылай. Йөрәкләрең генә түзеп торсын, яралы да үзе давалай. Бик зур концерт корарга киләсезме? Килегез! Илназ Бинвалиев, Илдар Ахматов, Ландыш, Әлфинә Әсхамова, Динари Сильегет, Закир Шахбан, Айгөл Рахимова, Рамил Галимҗанов, Иркә, Эльмира Сулейманова, Рамил Шарапов, Динә Рафаэль Латиповлар һәм башкалар. 14 апрель, Самара, Киров мәдәният йорты. Популяр җырлы биюле татарча солянка 5 ел Уфада сезне онытылмаслык юбилей концерты көтә. Эльмира Сулейманова, Халидә Бигишева, Ризат Инрә Рамазановлар, Ландыш, Иркә, Эльмира Нагыймова, Илназ Бах, Әлфинә Әсхамова, Хания Фарки, Хәмдүнә Тимергалиева һәм тагын бик күп танылган җырчылар. 12 апрель Огни Уфы күңел ачу үзәге. Зур концерт! Сезон ябылышы! Бөтен татар эстрадасы бер сәхнәдә. Бары бер көн. Лейсән Гимаева, Эльмира Сулейманова, Илназ Бах, Иркә, Ландыш, Мөнир Рахмаев, Рифат Зарипов, Гүзәл Уразова, Айрат Ильясов, Гөлназ Сафарова һәм тагын бик күп танылган җырчылар. 20 апрель Уникс 297 43 77 6+. Җәйгән инди планнар бар дип сорагач, Лейсән Гимаева бакча ягына ишарәләп, әнә, солярий, фитнес, саф һава һәм витаминнар диде. Ул бакчаны кем казып, кем түтәл ясаячагын чамалыйсыздыр, дуслар. Моннан тыш Лейсәннең планнарында яңа җырлар, яңа клип һәм диңгез ярындагы кымлык та барлыгы ачыкланды. Нәрсә дип әйтим сезгә, Лейсән? Планнарыгызның чынга ашуына хәлдән килгәнчә ярдәм итәргә мин әзер. Белдем дөньяда син барын һәм мин агыннан насыйп ярым сине көттем. Бер генә карадың күземә, сихри караш сүзсез генә гашыйк иттең. Кайнар сөю учагында дөрләп яный гыркем синең белән бергә. Татлы сөю утрауында калыйк без мәңгегә, калыйк икәү генә. Киле киле яныма, киле киле яныма, калыйк без мәңгегә, калыйк
Сәли жанымны, сизем тылсымлы назыңны сулышыңда. Минем йөрәк хәзер синеке, син тик бердән бер өметем язмышымда. Кайнар сөю ушагында дөрләп яный гыргым синең белән бергә. Татлы сөю утрауында калыйк без мәңгегә, калыйк икәү генә. Киле киле яныма, киле яныма, калыйк без мәңгегә, калыйк икәү генә. Киле киле яныма, киле яныма, калыйк без мәңгегә, калыйк икәү генә, калыйк икәү генә. Рамил Галимҗанов җәйге ялларын әле планлаштырмаган. Гадәттә ул айлар авылда эш эшләп узады. Шулай да гаилә белән бергәләшеп, Анапа якларына барып, диңгездә су кыенып, кояшта кызынып кайтсак, начар булмас иде ди 8нче баскычта урнашкан җырчыбыз. Кадерлем бөек кенә, сөеп сөелеп кенә, бергә булсак бәхетләре килер елеп кенә. Безнең уйларыбыз, безнең юлларыбыз, бер кайчанда аерылмас куллардан кулларыбыз. Безнең уйларыбыз, безнең юлларыбыз, бер кайчанда аерылмас куллардан кулларыбыз. Икәү генә бер бөтен, син ул яшәү өметен, йөрәк түрләрен яулаган, син минем мәхәббәтем. Безнең уйларыбыз, безнең юлларыбыз, бер кайчанда аерылмас куллардан кулларыбыз. Безнең уйларыбыз, безнең юлларыбыз, бер кайчанда аерылмас куллардан кулларыбыз. Түгел хәзер ятларбыз, җитәкләшеп атларбыз. Сөю дигән саф хисләрне мәңге сакларбыз. Безнең уйларыбыз, безнең юлларыбыз, бер кайчанда аерылмас куллардан кулларыбыз. Кемдә ничектер, ләкин Булат Нәҗипов май бәйрәмнәренә дә, җәйге ялларга да путевка алып куйган. Авылда бакча башындагы Мальдива участогына көрәк һәм тырма тотып бармакчы. Борчылма адаш, андый Мальдиваларда син бер ялгызың гына булмаячаксың. Шуңа куелган максатларыңа таба курыкмыйча алга атла. Әле менә башыңа фонарь да куйсаң, төнлә ял итү бәхетенә дә ирешергә мөмкинсең. Син җаным икән, йөрәгемә сир иткән. Сине сагынган чагымда чәчкәләр тотып киләм. Кире вурма гөлләремне, йөрәгемне, сиңа гына бүләк итәм сөюемне. Кире вурма гөлләремне, йөрәгемне, сиңа гына бүләк итәм сөюемне.
Күптән инде ял иткән юк, һаман да вакыт таба алмыйм. ТМТV премиясын тапшыру тантанасыннан соң, бәлкем үземә бүләк ясап, кыяшлы берәр илгә барырмын әле дип сүзен башлады Диана Тәҗетдинова. Ләкин ул планнар шынга ашканчы, яңа җырлар яздырасы, яңа клиплар төшерәсе бар ди 6-нчы баскычта булучы җырчыбыз. Язлар килде, күңелләрдә ташкан, исрәмин, шомарт исенә, без танышкан, тәүге сөю кичен, мин сагынып, искә төшерәм, исеңдәме, иркәм язгы кичләр, тәүге сөю, тәүге үбешү, таң аттырган, шаклар капка төптә, көткән шаклар, кабат күрешү, исеңдәме, иркәм язгы кичләр, тәүге сөю, тәүге үбешү, таң аттырган, шаклар капка төптә, көткән шаклар, кабат күрешү. Шымыр чәчәк, аткан язгы кичтә, бүләк иттең гөлләр бәйләме, мәхәббәтән исереп йөргән шаклар, көтеп алган сөю бәйрәме, исеңдәме, иркәм язгы кичләр, тәүге сөю, тәүге үбешү, таң аттырган, шаклар капка төптә, көткән шаклар, кабат күрешү. Беренче бишлекне ашып җибәрүче Фирдус Тимаев та киләчәккә планнарын бик теләп сөйләп бирде. Май аенда унлап концерт куячак. Бу әле аның сольный концертлар саны гына. Шулай ук Тимаевны сез 16 апрель көнне Мәскәүдә узачак Татар җыры фестиваленең гала концертында күрәчәксез. Фирдус белән бер рәттән ул көнне Крокус Сити Холл сәхнәсендә иң-иңнәр җыелышып, онытылмаслык бәйрәм ясаячак. Алыштырмам сине беркемгә, нур булып балык кисен күңелдә, йөрәк түрем синең өчен, тылсым бардыр сөю кешендә, яратам, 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 сүзләреңне меңкә яңратам, миңа башка кирәк түгел, тик син генә минем күңелдә, яратам, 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 сүзләреңне меңкә яңратам, миңа башка кирәк түгел, тик син генә минем күңелдә. Бигрәк шәп җыр. Кем җырлый бу җырны, әби? Казаннан бір колхозник, Фирдус Табаев дигән малай. Димәк, Раббым шулай яраткан, үзе сине миңа караткан, гомер буе атлык янәшә, бәхет берде диеп эндәшә, яратам, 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 сүзләреңне меңкә яңратам, миңа башка кирәк түгел, тик син генә минем күңелдә, яратам, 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 сүзләреңне меңкә яңратам, миңа башка кирәк түгел, тик син генә минем күңелдә. Әле бит халыкта шундый фикер дә яшәп килә. Җылы якка кышкы суыкларда барырга кирәк, җәй көне үзебездә дә бик рәхәт була. Алдагы җырчыбыз шул принципны күз алдында тотып, гыйнвар аенда сөйгәне белән Таиландка барып кайткан. Җәй айларын әле планлаштырмаган булса да, май аена туганнарын үзенә кунакка чакырган. Сүз Гөлназ Халикова турында иде. Йолдызлы төннәрем мин сездән, сорадым йолдызның
Татмый салқыны қышларының, көңілім мәңгілік ясыман. Менен де бәхетле бір кем юк, янымда һәр вакыт син булсаң. Бір назга, бір хискә төренеп, яшәргә гомерләр бирелгән. Җанымның яртысы син диеп, исемең йөрәккә шигелгән. Сөю белән тулган һәр көнем, һәр мизгелем назлы кадерле. Рәхмәт сиңа язмыш мең рәхмәт, биргән өчен яшәү бәхете. Birinchi ishlikni oshib jibaruvchi shashkat jeyga qoyada bo'lsa borasi kila ansı. Lekin balabız bik kishkina bo'lu sababli әле ikkilanamiz di. Bundan tış alar yaş balalı ailelerden qoya barırga ekan deb kengəş tasirlar ekan. Dostlar, balkim siz shashkaga o'z kengəşləringizni berirsiz. Biz bu vaqtda aның jırın tanlaytırırız. Oy oy oy, artlarımdan kalmıysın. Oy oy oy, emin yalındıran. Bir tapkır, ağız püşke şanlıysın. Işanmayım, yegit halkına. Şuna da özümni yaratanım. Özümşe yaşayayım min hazır. Dilesen yarattırır gariza. Dilemezsen şalvalın nazır. Sin minem birinci məhəbbətim tügül. İkinci, üçüncü, belki jidinçidir. Ümitlenip yürüysen ardımdan kalmışam. Прости, дорогой, min özüme huşa. Oy oy oy, restoranlar bulaklar, süzüleri baldan da tatlırak. Yaşlı bulak item desen de, irkili turmuşum yaxşırak. Şuna da özümni yaratamın, özümşe yaşayayım min hazır. Dilesen yarattırır gariza, dilemesem cevabım nazır. Sin minem birinci məhəbbətim tügül. İkinci, üçüncü, belki jidinçidir. Ümitlenip yürüysen ardımdan kalmışam. Прости, дорогой, min özüme huşa. Соңгы вакытта тормышында кискен үзгәрешләр булган җырчы Алина Сафиуллина җәйге ялга путевка ул туган авылыбыз диде. Җәйгә эшлисе эшләр бар, ә менә көз айларында бәлкем нәрсә дә булса уйлап карарбыз диде. Хит-парад Олимпының икенче баскычында булучы җырчыбыз. Өр-яңадан башлыйк әле дисең ак биттән. Бу сүзләрне инде синнән җаным, нишәнчеләр тапкыр ишетәм. Бу сүзләрне инде синнән җаным, нишәнчеләр тапкыр ишетәм. Юк кирәкми бүтән, башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Юк кирәкми бүтән, башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Бәхетлесе, күбрәк күз яшьлесе, синең белән узган минутлар. Тормыш китабында барысы да
Sabırlıkның да бичиге бар, Тұрмыш китабында барысы да. Sabırlıkның да бичиге бар. Юк кирәкми бүтә, Башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне Син эзләдең нигәдер читтән. Ни генә дисәк тә, безнең җырчыларыбыз авылны, андагы табигатьне һәм мөхитне бик яраталар. Буш вакытлары булса, Кираметдиновлар шундук авылларына кайтып китәләр икән. Ә инде май бәйрәменә авылга кайтып, өйләр юып, чистартып килү ансы алтын традиция. Җәй айларында кай якларда булуыбыз әлегә билгеле түгел, диде хит-парадыбыз лидеры Эльмира Нагыймова. Шын күңелдән сөйгән ярлар, алмаша алтын балдак, саф хисләрне бәхеткә илткән сукмак. Алтын балдак, саф хисләрне бәхеткә илткән сукмак. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдак түгәрәк, очыда шигедә юк. Сиңа булган хисләремдә җаныкаем шундый юк. Сиңа булган хисләремдә җаныкаем шундый юк. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Бүгінгі музыкаль қойма хит-парады тәмам. Жырчыларыбызның язгы, җәйге планнары чынга ашуын теләп, сезгә дуслар, җәйге ялларны алдан ук планлаштыруыгызны киңәш итеп, мин Булат Бәйрәмов сезнең белән бүгенгә сау булашам. Сау булыгыз.